Хайырлы күн, барыгызга да. Без Манзара спорт музыкаль премияларын тапшыруга багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Халил Хамит улы Шәйхетдинов, Татарстан Республикасы спорт министрының беренче урынбасары, Айдар Рәүфәт улы Шәймәрданов, Манзара проекты җитәкчесе, продюсеры, Рамин Ринат улы Хайретдинов, җырчы, Илшат Айрат улы Идиятов, көрәш буенча спорт мастеры, Манзара проекты катнашучысы. Һәм безнең матбугат конференциясын мин ролик белән башлап җибәрер идем шушы проект хакында. Спортивная и музыкальная премия «Манзара» – ежегодное грандиозное шоу с участием лучших спортсменов и артистов. Кто же станет обладателем чемпионского пояса? Узнаем 16 января. Зрители ожидают веселые конкурсы и розыгрыши по купленным билетам. Ждем всех в Казанском цирке. Билеты на сайтах manzarapro.ru и manzarakzn.ru. Успейте купить билеты. Не забываем маски и перчатки. До скорой встречи! Рәхмәт. Һәм беренче сорау Халил Хамитович сезгә. Быелгы Манзараның, гомумән бу Манзара проектының әһәмияте турында әйтеп китсәгез иде, сезнең һәм безнең яраткан соравыбыз. Һәм шулай ук безнең бит инде узган ел көрәшчеләр гомумән спорт өчен авыррак ел булды. Шул хакта да телгә алып китсәгез иде, бу Манзара проектының уздыруның ул тагын нинди директеге җаваплылык, әһәмият өстиме ул проектка? Hayırlı gün, hürmetli dostlar. Dürüstten de indi. Barımız da biz sağındık. Küreş yarışların uzgan yılında indi bizden koronavirüs oruları sebeple yarışların işittir özgertildi. Onun grafikleri, kalendari özgertilgen idi. Şuna da karamastan biz uzgan yılına yıl ahırında Tatarstan'da küreş boyunca dünya şempiyonatını ötkərəldik. Россия şempiyonatını Tatarsan birinçiliğin Belgiyanın теге әзірек схемасы үзгәрде, башта инде үткәргә кирәк булгандыр. Татарстан беренчелеген сайлап алганда Россия дөнья чемпионы, ләкин без беләбез. Татарстанның җыелма командасының беренче номерлы көрәшчеләрен шуңа күрә ничек инде без җайлаштырдык. Инде үткәр алдык, Аллага шөкер, узган елны ул ярышларны. Инде спорт музыкаль Манзара проектына килгәндә, Моннан инде 5 еллык Айдар Рәүфәт улы безнең янга килеп министрлыкка шундый проектны тәкъдим итте. Безгә ул нәрсә белән ошады. Инде бу мөмкинлек Сирганиясында, Казанның үзәгендә иң көчле район батырларын җыеп, беренчедән тамашачыларга нинди батырларыбыз бар икәнен күрсәтеп, һәм кызыклы, кискен, матур көрәш күрсәтәсе килде. Соңгы елларда безнең республикабызда бик күп төзелеш бара спорт өлкәсендә. Узган елда без инде бик күп спорт формаларын тапшырдык, 7 миллиард сумлык безнең объектлар төзелде. Аның күбесе инде без сарайлары, yüzü бассейннары, универсаль комплекслар. Шуңа күрә зур кискенлек бара балаларның бүген спорт секцияләренә язылу. Шуңа күрә ништер инде минем күңелдән инде бер хисләр йөри, татар көрәше артта калмасын дип, чөнки бүген һәрбер әтияне бирәсе килә инде. Хоккей oyunlarına, voleybol oyunlarına, yüzü türlerine birisi kile bilgili indi, şangı sportları ağır indi, küreş bizning Tatar küreşi. Ona bu mümkünde milliyetçisim kilmeyi bek talep barmıylardır degen ümitте kalam. Şuna göre indi bizning küreşini saklap kalığa, mene şunday zor beygiler. Birinçiden indi benim anın değerli tağında köteresim kile, prizavoy fondlarda zor bulurdu. Benim indi xiyal. Qoşandır belki 10 yıllıkka biz şunday derecege jiтербез. Birinci orunna algan, или poyis algan bizning jigitimiz kim degende 2 bölmeli kvartirga ия булырга тиеш. Икенче орында 1 bölmeli kvartirga bizning төзелеш компаниялар бар. Алар белән biz фикергә шуңа күрә елдан ел инде моның дәрәҗәсен үстерергә тиештебез без бергәләп. Рәхмәт бүген көндә безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевичкә ул проектны поддерживать итте. Һәм инде ниндер финанс чыгымнары бүленеп бирелде. Бүгін көндә біз біләбіз илдәге, онмен дөньядагы торыш белән игънатчылар спонсор табу бик рәхәт эш түгел. Бигрәк тә ул менә ел башында башлана, шуңа күрә бәлки моны может быть ел агында үткәрергә кирәктер, ел азагында, ел дәврендә сайлап алып көрәшләрне киләчәктә уйланасы эшләр бар. Ләкин ул проект бик кирәкле.
Әлеліктен біз білеміз, түрлі китаплардан, фильмлардан қарап, сирек аренасында көчле, қуатлы ирләребез чыгыш жасаган, алар жонглировать иткәннәр кемдер, герб белән кемдер, бүтән төр көрәш күрсәтеп, инде мин әйтәсем килә, татар егетләре татар көрәшен күрсәтергә бер дигән арена, аның оншаган күрә шанам киләчәктә тагы да әле көчәйер дигән. Башлангычы дөрес, инде без аңа сумо кебек тамашачыларга инде кызыклы булсын дип бүтән төрләрендә кертәбез. Анда Салават Закиевич та менә Фатхудинов та киләм дип катнашам дип әйтте. Бер сүзсез инде җегетләребез, менә җырчы җегетләребез бик теләп киләләр, ул бер зур проектка әйләнер дигән өметтә яшим. Рахмат. Манзара проектында ел сайын инде булса яңалыклар булып тора, айдар менә быелгы яңалыклар турында әйтеп китсәң инде. Яңалыклар буенча әлбәттә сезләргә күп ел сайын үзгәртәбез, камилләштерергә тырышабыз, җырчылар форматын үзгәртергә һәм көрәшне көрәш кенә итеп түгел, җыр, тамаша бәйрәме, көрәш бәйрәме итеп тамашачыларга тәкъдим итү. Әлбәттә җиңел түгел, чөнки бүгенге көндә безгә Татарстан Республикасында бик күп спорт ярышлары уза, бик күп төрле сәнгать, җыр юнәлешендәге концертлар еш узып тора. Шуңа күрә алар белән, алар форматында һәм алар әле һәммәсе дә диярлек камил, матур итеп оештырыла. Шуңа күрә безгә алардан тагын да уздырырга, тагын да тырышырга кирәк. Яңалыклар әлбәттә инде бу без күбрәк спонсорларны, иганәчеләрне җәлеп итү максатыннан тырышабыз, көрәшчеләребезне Хәлил Хәмитович әйткәнчә 10 еллыкка шулай итеп аларны шул дәрәҗәгә җиткерергә, бүгенге көндә аларга квартиралар бүлеп, яисә машиналар бүлеп, көрәшнең кайчандыр Салават Закиевич әйткән сарык өчен генә көрәшә торган бер символ рәвешендә түгел, аның материаль хәлендә яңартырга иде, көрәшчеләргә мөмкинлекләр тудыру дигән фикердә. Тәртибенә килгәндә булай инде. Менә безнең Татарстан чемпионатларында, Россия чемпионатларында үлчәү берәмлекләрендә әйтик шул 130-100 үлчәү берәмлекләрендә 20-30 кеше катнаша. Манзарада без 15 сызык 20 көрәшче генә катнашабыз, ләкин алары да шушы составка тәңгәл торырлык. Иң көчле көрәшчеләр, чөнки бүгенге көндә состав безнең бик көчле, иң шәпләрнең генә җидек көрәшчеләрнең һәм бар шундый кайбер көрәшчеләр кызганычка каршы әле Манзара башланганчы ук җиңелгәннәре дә. Чөнки состав чыннан да бик көчле һәм шикләндерә. Беренче номерлы көрәшчеләрнең кайберләре шулай ук шикле фикерләр әйткәли дип әйтик. Составлар безнең Башкортстаннан кунакларыбыз бар. Быел менә беренче тапкыр катнаша Удмуртия республикасыннан көрәшчеләр. Шулай ук без җиңел үлчәү берәмлегендәге көрәшчеләргә дә мөмкинлек бирдек. Ул Чаллы, күбесенчә Түбән Кама, Алабуга яклары көрәшчеләре. Аларга финанс хәле таптык. Һәм инде айрым спонсорлар, тамашачылар киңлегендә үстерәбез. Бүгенге көндә безнең тамашачылар арасында, әгәр дә Америкадан бүгенге көнгә Тампа шәһәреннән Манзара белән кызыксынып спортчыларга берникадәр финанс ярдәм күрсәтергә әзер тамашачыларыбыз бар икән, без инде алга барабыз дигән сүз. Артистларга килгәндә инде безнең инде менә Рамил Хайретдинов дигән егетебез ул 5 ел дәврендә инде безнең Манзара премиясе лауреаты, күп кенә концертлар, телевизион форматта чыгыш ясаулары белән таныла. Манзара әле ул җырчыларны һәм гомумән яңа көрәшчеләрне таныту урынында. Бүгенге көндә инде без күбрәк шушы көрәшчеләр составы бик көчле, шуңа күрә әллә нәрсә теге мөгез чыгару ягында түгел. Шулай да бик сыйфатлы итеп оештырырга тырышачакбыз, Алла бирсә, көтеп калабыз барыгызында. Рахмат. Безнең әле сорауларыбыз булыр. Һәм Ишат Айратовичка сорау, минем белүемчә, сез әле Манзара проектының җитәкчесе белән көрәшәчәксез дим. Шундый проект булачак. Шул хакта сөйләп китсәгез иде, һәм шулай ук минем белүемчә кайбер районнарда 2 көрәшче булачак. Кайсы районнардан һәм ничек сайлап алынды шул хакта? Ишәмесез, теге без ел буе әзерләнәбез инде, теге тренер булгач та әзерләнәбез. Соңра Айдар вызов бирде миңа көрәшергә. Кеше ишетте миңа, малайлар шатланды, безнең арчалар. Әдәй шатавы утыра кирәк ди.
Мен данды қатырға сыранам, алла бірсі манзарада ойдарына тұрға енді. Нешек болса да ойдарына тұрға. Өзімнің элекеге статусыны қайтырға. Әйтеп узырга кирәк, Илшатка истәп, монда инде ничек булды? Без үзебезнең мәгълүмат чарасын регистрировать итеп җиргәндә, без аны Америкада Сент-Луис шәһәрендә регистрировать итәргә мәҗбүр булдык һәм бүгенге көндә шул ярдәм иткән кешеләр белән таныштыру максатына алар манзара белән дә танышып уздылар һәм Айдар, син үзең җырыйсың, ярыш оештырып, үзең көрәшкәнең бармы дип, мин дә теге батырчык әлбәттә көрәшкән бар дип әйтеп куйдым. Шуңа күрә шул ел буе көрәшергә туры килде. Греплинг буенча чемпион Татарстанда калдым быел. Джиу-джитсу буенча Татарстанда 2нче урында, всероссийский мәрҗани кубогында 3нче урында, сумо буенча Казан шәһәрендә 1нче урында. Шуңа күрә Илшат, җиңәргә теләгең зурдыр, но мин сиңа алай җиңел генә бирешергә исәп юк. Приз күләме күпме инде? Мен бөлек күпме бар екен білмеймін де, даже бармы, жоқмы, мен ол керек түгел, но Айдар вызов бергәч, көрәшеп карыш килә, тем более сырыкта күп тамашаша булганда, алар янда үзенең күрсәтәсе килә һәм арча халык янда бик үзенең оташ килә Айдарны. Безгә приз фондын куйды шушы Америка шәһәрендә яшәүче үзе ул украинец Владимир Бондаренко дигән кеше куйды әлегә 40 мең икебезнең катнашуч өчен. Менә бүген генә ишеттем, тагын 10 мең куелган башка тамашачы тарафыннан. Шуңа күрә Алла бирсә, бүләк өчен түгел, мәзәк өчен көрәшәбез дип әйтим. Һәм менә кайсы районнарда Насау әле Алла бирсә, Америкада путевкалар булыр әле дим шанам. Монда җегетләр булганда, юнашчылар җиңүче егетләргә Америкага бер атналык. кайсы районнан икешәр кеше катнаша, ничек сайлап алынды? Ул хакта. Сайлады Айдар янны. Монда районның ең кишле көрәшчеләр була инде. Арчадан икәү була. Берсе мин хәзер Айдар мәкрәшәкмен. Арчадан Абдуллин Руслан хәзер бик кишле көрәшче безнең чыкты. Аны бик барасы килде инде. Мен уйлаучы, нәрсә әйтер инде. Әле Теләчедән район Роялевка торышы юктыр әле монда дип уйлап торам. Мин шулай дип уйлыйм. Сез көрәш башланган чук уже бирелде. Йо, спорт көрәш буенча түгел. Раил буйлы мен карап торам инде ул. Без бергә үскән малайлар. Бу ел бигрәк каты формада. Дөнья чемпионаты Россияны бик катытты, но Татарстанда зурак веска китте, бул чөтө или авырттымы көрәшә алмады. Но онда Раилгә соперниклар күп булачак, но минемчә я мин түгел, но ничек җирәбәләгән инде монда. Җирәбәлән күп тора. Рәхмәт. Манзара музыкаль премияда Рамил әйтеп китсә инде, менә җырчылар моны ничек кабул итә? Бу премия тапшыруны, бу шараны. Хәерле көннәр, исемсез. Шуны әйтеп китәсем килә, менә Айдар Рафатович әйтеп китте инде 2016 елда, май айында иң беренче булып ул премия, ул инде филармония залында булды. Минем иң зур сәхнәгә чыгуымның беренче чыгышым иде инде анда. Ул вакытта мин үземнән чыгыш ясыйм, хәзер инде иптәшем белән, Рамилә белән җырлыйбыз бергә. Шуны әйтеп куясым килә, менә беренче премия булганда ул теге гади җыелма концерт кебек кенә иде. Менә андый концертлар күп бит инде. Бергә артистлар җыелышып, җырлап, статуэткаларны алып китү генә иде инде. Менә хәзер ул ишектер, мин үзем Казан егете булсам да, мин чыгыш белән әтиянем бу районны кайныга авылдан. Һәр елны җәйге каникулларга кайтып киткәч, 30 августны зарыгып китә идем, чөнки 30 август көнне республика күрәм, шундый зур чара була иде, Үзәк стадионда республика көне. Һәм шунда инде көрәш тә була иде, менә җыр бәйрәме дә була иде. Менә ул хәзерге вакытта кызганыч бетте. Хәзер республика көне, шәһәр көне алай юк дигән шигәтим матур зур үтми. Менә нәкъ Манзара премиясе ул инде ир-атлар өчен спорт булса, көрәш булса, хатын-кызлар өчен концерт булса, инде балаларга анимацион төрле чаралар булуы, минемчә ул гаилә бәйрәме, гаилә премиясына әверелерлек бер зур дәрәҗәле чара дип уйлыйм. Алла бирсә, аның киләчәге якты булыр. Минемчә бу
милләтебезне үстерүдә һәм милләтебезне саклап калуда зур өлеш кертә дип уйлыйм. Чөнки көрәш ул шулай ук милләтебезне саклаган бер чара һәм шулай ук инде җыр, ул шулай ук инде җырның милләтебезне зур дәрәҗәгә күтәрүдә зур өлеш кертер дип уйлыйм Алла бирсә. Рахмат, sizin сорауларыгызга күчик. Әйе. Алмаз Афиятов, ТНВ. Халил Хамидович кадыр инде бу күбрәк сораума, тәкъдимме дип әйтимме? Узган елда әлеге мәсьәләне күтәргән иде, тамашачыларны җәлеп итү. Менә сез әйткәнегез, мин хыялланган идем, чират торып билет алырлар дип. Ләкин без елдан ел менә һаманда монда нәрсә икән аңлый алмыйбыз. Тамашачылар көрәш өчен түләргә әзер түгел акча. Булай караганда бит инде 800 һәм 1000 сум тора. Хоккейга киләләр, мәсәлән, 3000 да алалар, 5000 да алалар, юл өчен дә анда түлиләр. Ошау үчүгә дә анда 1000-2000 китә, аны уйлап тормыйлар. Ә монда җырлар, монда көрәш, районнардан киләләр бит. Районнарда бит көрәшне яраталар беләбез. Барыбер менә шул 1000-не жәллиләр. Килмибез диләр, түләүле диләр. Күпме кешеләр аралашкан бар, кемдер мәсәлән, шул чакыру билетлары көтеп утыра. Шул бер ни өчен менә безнең менталитет шундыймы? Һәм тәкъдим бар иде узган елны шул районнарга әйтергә, мәсәлән, һәрбер районга анда бу бит сезнең кешегездән дә килә, әйтсәң анда 10 түгел, 10 кеше җыярга дип анда. Бер автобус белән бу бит инде проблема түгел, җыеп бәлки шулай циркны тутырыргадыр. Анда бит инде кеше күбрәк булган саен, анда барыбер тартылачак халык. Булай берәм-берәм билет алыгыз инде дип әйтү бәлки дөрес тә түгелдер. Менә бу мәсьәләдә ниндирәк алга китеш булыр икән алга таба. Бу бик катлаулы авыр сорау, мәсьәлә дә авыр, чөнки дөрестән дә инде менә бәлкем соңгы вакытларда көрәш кылмау сәбәпедер. Соңгы вакытта мин карап тордым Россия чемпионатында, халык күбәйде бар burada. Трибуналарда без инде специально җыймасак та, ләкин ул бер шылдыра көрәшкә әзерләр. Безнең рекламада юктыр. Менә хәзер манзара буенча реклама безнең система буенча районнардан чакыра. Мин чакыру ягында түгел мәҗбүри, чөнки алар башында киләләр дә, карап та бетермиләр, кемгә кызык түгел ул. Башында мәҗбүри килгән кешеләр була безнең спорт мероприятиеләрендә, чараларында, анда шыбыр-шыбыр кайтып китәләр, чыгып китәләр, ул тоже кызык күренеш түгел. Аның өчен безгә инде менә бу сез минем каршы якта утырасыз, мин бу якта оказался бүген. Сездән дә тора ул. Ничек без яктыртабыз? Бүген беребез дә газетларны алгач, берегез дә язасы килми, көрәш турында бик сирәк. Шул Раил Нургалиев турында да менә Илшат бригату бер яшьләрдә булса да, инде Раилнең пәһлевал, дөнья күләм җиңүләр юлы. Алар турында бик сирәк язабыз. Алар турында бер генә шәһәрдә дә, туган районда да, яшәгән, эшләгән җирдә дә бер генә баннер да юк, бер генә идә юк. Ярар, Рөстәм Галиев бүген Биктау районы өчен устып әйтә, чыгыш ясый. Рөстәм Галиев аны мактый, күтәрә, безнең аларны пәһлеван итеп, баһадир итеп, менә яшьләргә үрнәк итеп күрсәтү җитеп бетми урыннарда. Билгеле инде көрәш соңгы вакытларда әйтәсем килә кискен, бүген Раил җиңә, Муса җиңә дип әйтеп булмыйм. Радик бүген Салахов бик көчле формада, бүтән җегетләр кызганычка каршы. Булат Мусин травма алды, ул бүген үзе үсеп килә, ныгып килә, бик көчле көрәшче. Бүген кискен бара, кызыклы, теге әйтәсем килми. Тамашача кызык кирәк бит. Наоборот, көчле көрәшченең җиңелүе кирәк. Шунда кызык булалар, рәхәтләнеп. Мин әле карап торам, элекке елларда Раиле торгач, ниянда, Серик янда, ват, тегеләй булды, бүтән һәрбер алымын Серик янда кеше китмичә сөйләшә. Куерта сүзнек, ничек булды, менә бер сәйтә тегеләй булды, икенчесе монда төрле төркемнәр, әле һаманда бәя бирәләр көрәшләрнең көрәшенә. Әгәр дә көрәш кызык булса, реклама кирәк. Инде Айдар инде узган елны бит машина куеп караган иде, машина. Машинага булгач та кеше бар бераз килде. Инде бу ел тоже Айдар әйтеп китәр әле, инде призлар бар. Мин үзем инде туганнарымны чакырам, менә алып, мин 5 билет алып чакырам һәр елны. Бәлкем кемнәрнең көчендә бар, хәләтендә, сәләтенчә инде якыннарын, туганнарын чакырса, шулайрак бергәләп җилсак, ул бердәм эш итергән эш. Аны мәҗбүрләп эшләп булмый. Мин инде билгеле районнарны чакырам, спорт җитәкчеләре аркылы районнардан, күрше районнардан көрәшләрне килсен дип, үзләренең көрәшчеләренә көч биреп торсыннар дип. Ләкин аның белән генә Серик Аринсын торып булмый. Бәлкем менә зур призовойлар куйгач, шундый зур приз булгач, көрәш бәлкем дә кызык үзгәрделәр. Мин шуңа да ул үзенә күрә тоже реклама бит. Призовой фондның зур булуы, ул үзенә күрә бер этәргеч дип әйтәсем килә. Шуңа күрә хыял бар, ләкин аны бергәләп эш итәргә шул. Аны Халил Хамидович та, Айдар Рәүфәтович та үзе генә оештыра алмый. Күмәк эш итәргә эш.
Көрәшне менә Рамил Ринат ул да әйтеп китте, ул безнең сәнгатебез, ул безнең яшәешебез, ул безнең культурабыз. Әгәр дә без беребез дә монда утыручылар безнең иң яраткан татар халкының, башкорт халкының иң яраткан бәйрәме Сабантуйны беркем дә күз алдына китерә алмый көрәштән башка. Әгәр дә безнең балалар арасында турнирлар булмаса, көрәш секцияләре булмаса, шундый бәйгеләр булмаса, менә күз алдына китерик, без көрәш юкка чыга дип. Ул тел кебек шундый катлаулы мәсьәлә. Бүген без күрәбез, телевизорның кайсы каналы чыкса, анда төрле единоборстволар, анда зур күләмле призлар, кызыксындыру, яшьләр күбрәк шунда тартыла, анда күбрәк приемнар ясарга була, анда күбрәк танылырга мөмкинлек була. Безнең көрәш бик авыр. Менә көрәшкә мин үзем көрәшкән кеше буларак әйтәсем килә. Анда бик авыр безнең көрәш, катлаулы көрәш. Шуңа күрә бары тик менә шушындый чаралар аркылы гына без үстереп һәм саклап калабыз дигән өметтә яшим мин. Рахмәт. Сораулар. Радик. Рөхсәт итсәгез, мин Халил Хәмитовичны дәвам итеп сүзен шуны әйтәсе килә. Без менә монда утырган кешеләр, алар берсе дә Манзараның штатында утыра торган кешеләр түгел, барысы да үз теләге белән кулга кул тотынышып, әйдәгез милләтебезне үстерәбез, әйдәгез көрәшне үстерергә тырышып карыйбыз дип, үз теләкләре белән тотынган кешеләр. Менә безнең алып баручыларыбыз, журналистларыбыз да шуңа күрә кайда карасаң да татар теле бетә дип карыйбыз, җитәкчеләрне сүгәбез, җитәкчеләр халыкны сүгә, халык журналистларны сүгә. Шушы круговоротны әгәр дә туктатып булып, һәммә бездә инде ниндидер милләт дигән, Татарстан Республикасы, Россия кешеләре дигән ниндидер чаткылар булса күңелдә, һәр кешедә ниндидер бер өлеш кертсә, теге әсәрдәге кебек үз өлешен кертеп, 1000 яшәрлек имән булып кешенең күңеленә кереп кала алса, инде әлбәттә инде бу бер файда була һәм бер саваплы эштә була дип саныйм. Бүләкләр килсәк, инде бүләк быел без бүләргә булдык техникага күбрәк, чөнки теге елларны әйтик 800 сумга билет алган кеше безнең 500-гә якын машинаны алып китте. Тамашачылар әлбәттә бит инде халык шикләнә, үз кешеләренә биргәннәр, фәлән тигән дип уйларга мөмкин. Шуңа күрә ул кешеләрне без теге сойлап алган кешеләр түгел, шуңа күрә аларны үзләре дә белә, тамашачылар да белә. Быел бүләкләр машина түгел, ә инде менә күбрәк вак бүләкләргә бүлдек һәм алай күбрәк тамашачыларга кызыграк булыр дип уйлыйбыз. Төрле вариантларны карыйбыз. Әлегә Манзара үсеш юлында 5 ел әле чара өчен бигәс. Рахмәт, Радик. Радик Сабиров, Айдар, быел бит инде безнең Сабантуйларда булмады. Сабантуй батырларны чакыра идек алдагы елларда. Быелрак катнашучылар нинди принцип буенча формалашты? Һәм теге катнашучылар арасында бармы Турал Азимов кебек ниндидер бер экзотик затлар? Турал Азимов, әлбәттә теге мин бүгенге көндә ул яхшы, матур кыяфәтле егет, ләкин безнең Татарстан көрәшчеләренә әле ул хәтле каршылык күрсәтә торган егет түгел. Ә менә инде теге төс кыяфәт һәм инде менә Халил Хәмитович әйтмешли, телевизорлардан күрә торган шушы спортчыларга якынрак үзен күрсәтә торган егетләрнең берсе Ижау егете Илдар Шабаев. Менә ул яктан ул реклама юнәлешендә эшләргә әзер һәм нәтиҗәләре дә яхшы. Ул Россия чемпионы ирекле көрәш буенча спорт стасы, бик күп кенә Можга, Ижау Сабантуйларында җиңгән кеше. Көрәшчеләр бик көчле. Быел иң көчле составларның берсе безнең. Экзотика буенча дип әйтик, менә Раил белән чемпионат Россиядә көрәшкән экзотика булмаса да, но җиңел үлчәүдән зурга күчкән Илдар Муратов дигән егет Башкортстаннан. Ул шактый гына каршылык күрсәтте Раилгә хәтта. Принципларга килгәндә сайлану әлбәттә инде беренче унлыктан да кимгә төшмәгән егетләр һәм үзләрен Айнур Суртаев бар бик көчле. Айнур Суртаев бик көчле, Айгиз Зәйнетдинов килеп кушылды. Татарстан егетләре турында әйтмәйбез, әгәр дә чит регионнар турында әйтсәк инде. Менә шулар принцип иң көчлеләрне сайлап алырга тырышу. Рахмәт. Тагын сораулар. Әйе. Хәерле көннәр. Хөкемдарлар турында һәм кагыйдәләр турында да Айдар Рафатович, сез әйтеп китерсез микән инде узган елда кебек яңа кагыйдәләргә нигезләнмәгән булачакмы, әллә инде быел инде сез яңа кагыйдәләр буенча көрәштерәчәксезме?
Һәм кемнәр булачак хөкемдарлар? Әлеге хөкемдарлар составында без алдан сөйләшкәнчә инде ул Фарид Шәйхутдинов иде, безнең баш хөкемдар, һәм ул дөньялар тыныч булып, исәнлек саулык булып, ул булып калса без бик шат. Хөкемдарлар составында бүгенге көндә без инде шоуны чамалый торган егетләрне дә чакырырга булдык, ел саен алмаштырып торырга исәп. Судьялар составы Минрахман Ваккасов, әлеге көндә төп составларның берсендә ике брат дип әйтик, Игезәк Зиннатуллиннар, калган инде без Фарис Саудинович белән килештереп бетерәсе бар. Кагыйдәләр шул 2013 елда кергән кагыйдәләр, ләкин теге этеп тертеп җөрүләр, захват алмаулар андыйларны бетерергә кирәк дип саныйбыз, күбрәк көрәшкә игътибар бирергә кирәк булачак. Рәхмәт. Хәерле көннәр. Көрәшчеләр арасында договорняк дигән сүзләр дә бар. Манзара сөйләшеп көрәшмәүгә менә гарантия бирәме? Бик яхшы сорау. Мин аны үзем дә әйтеп китермен дигәнем инде, бик яхшы, урынлы сорау. Әлбәттә, менә ярышларда ничек? 47-40 кеше катнаша. Анда список чыга да инде. Карыйлар, монда Ринас Калиман, монда фәлән дигән Каримов. Ярар. Уже чамалый башлыйлар. Безнең Манзарада без моны җиң алдык дип исәпләйбез. Бер яктан, чөнки безнең җирә булачак Келәмдә. Лататураны әйләндерәләр. Бер кызыл киемле, икенчесе. Аларның анда сөйләшеп торган вакытлары булмый. Әлбәттә, чаршау артында сөйләшергә була инде, сөйләшкән кеше сөйләшә бит, тел бирелгән, но мөмкин кадәр бу договорняк дигән әйберне бетерергә исәп, һәм көчле көрәшчеләр, мощный көрәшчеләр, белмим, миңа калса, менә миңа уят булыр иде, кем беләндер сөйләшеп ятырга. Алар аны чамаларга тиеш. Әгәр дә син бер составта көрәшәсең икән, матур көрәш күрсәтәсең килә икән, сөйләшеп торырга кирәк дип санамыйм, минем фикер. Монда сөйләшеп тә булмый бит. Теге поезддан 2-гә бүлеп булмый, 2-гә. Машинаны бүлеп була 4-гә, 2-гә. Монда акчаны бүлеп була, поезддан бүлеп булмый. Или син җиңәсең, или торасың. Шуңа күрә поезддан аның файдасы бар. Тагын ди. Көрәшкә җиткәч сорауларда яхшы. Шунда бер тәкъдимдә түгел инде. Әйтеп кенә китмәкче булам. Менә башта Илшат әйтте инде, мин ди Раил Нургалиевка ди бирәм, быел бик көчле дип. Ләкин менә мин гомер буе көрәштә йөрим бит инде, 30 елдан артык. Берсенә дә бирә алмыйм. Менә узган ел Чаллыдан Ринат Гиләҗетдинов дигән егет, Рәнисме Гиләҗетдинов. Быел формада түгел, мин аны карадым, Татарстан беренчелегендә карап тордым. Әлләни формада түгел ул. Җиңелде, нигә? Фирдүскә җиңелде. Аннан соң нигә дә мин аны хөрмәт итәм. Ул 5 тапкыр, 6 тапкыр дөнья чемпионы булды, Раил Нургалиев. Ләкин мин аны да бирә алмыйм. Чөнки ни өчен? Менә Россия беренчелеге булды бит. Россия беренчелегендә ул Сыртаев белән тип-тигез көрәште. Хәлил хәтерлисең инде, әйме? И соңгы әле Сыртаев утып барадыр, 6 секунд кала. Шуннан моның тәҗрибәсе белән әйтик, Раил Нургалиев бер бал алды, и җиңде. Аннан соң менә бу Татарстан беренчелегендә үзегез күрдегез, башта Салахов Изутскалада Нинотты, Раил Ноттаннары Мусанотты. Менә монда шунысы белән теге договорняк дигән әйбер монда булмаячак, чөнки беренчедән менә Айдар дөрес әйтте, дип уйлыйм инде. Беренчедән бу вакыт әле көрәшчеләр өчен менә бу январ ахыры теге бик зур формада торалар дип әйтә алмыйм мин аларны. Әлбәттә, шөгыльләнгән спорт формасында тора инде. Ни өчен әйтәм? Менә безнең иң зур ярыш әле Муса Җәлил турниры февральнең урталарында гына була. Шулай бит хәл. Нидә февральнең 20-ләрендә. Менә мин спортзалга йөрим, энергия институтының инде. Анда менә малайлар хәзер сессиядә. Юк алар, спортзалда юк. Без йөрибез шунда, ветераннар инде буталып. Шуның өчен монда кызык булачак. Шуны гына әйтмәкче булам. Кызык һәм көтелмәгәнчә булачак. Чөнки Татарстан белән узган Татарстан беренчелеге иң соңыннан булды. Башта дөнья булды, аннары Россия булды, аннары Татарстан. Татарстан беренчелегендә Россиядә откан безнең 9 малай отты, егет инде. 9 малайның икесе генә чемпион калды. Атлас абый, рәхмәт. Сораугыз бармы? Юк, мин булып Алмазның сорауы бар. Мин сорауга җавап итеп булай дип әйтәм. Сорау да булды, ул комментарий да булды. Аннан соң көрәштә бер әйбер бар бит. Бер көрәшчегә икенче көрәшче уңайсыз туры килми.
Мин карап торам, Сыртаев ул бик нык шөгыльләнә, Раил шөгыльләнмәй. Беренче сәбәп шул. Икенче сәбәп, Раилне өйрәнәләр. Раилгә Җойсы Сыртаев белән көннән-көн аралар теге кими бара, конкуренция кими бара. Ул да күрә, Раилның яшьтә бара, күбрәк яшьләр төрле бар шуңа күрә. Берсе җиңә ул бик элек бик җиңел көрәшәдер. Муса Радик Салахов белән, Мусаның быел травмада көрәшә алмады. Радикның виста икенче, Радик андары bir yıl yaitke şana faydaga buldu. Şuna göre eğitim bu nişik kire, nindi keyifte kireler. Kim indi sağlıklarını kataşagan, mene alibiyalarını göre biz indi kadar niye çıkkaş, kelamga çıkkaş. Belki mene biz yaştık, başta da mene eğitim fikrini biz anı biz her yılını ütkərgenden son manzaranı minde yılışabız, neticeler yasıyız, kengeşeşabız. Belki biz anı bir yıl indi dekabrda uzdırыбыз 22 yılın kımda şunday может belki fikir bular. Uylaşırız. Sizin bilen de kengeşeşibіз. Bir jurnalistlerini jiyip, şey işip fikirleşip, sizin fikirler bizge bit gerek. Ona göre biz bütünümüz bir lotkada, bir karabilde bizden tura barımızdan da oydarıttaki etip gitti. Anın ştatının yok. Min üstere gelen biriyim deyip, mina indi hükümet akşa tülüyanın için. Adnak onu birgelep işlerge tiyiş, birdem. Baratik men suyunib turam zalga kirgach, mana bugun bik kameralar, siz bugun kelgansiz. Endi bu birinchi targish yil boshida. Endi rahmat Respublika tashkilotchilari Rustam Nurg'aliyev qabul aytdi. Mana biz shunday shartlarda yashirga da tegish, ishinde olib borga shu vaqtda sportda, kultur yo'nalishlarida o'rgatmasga saqlanish choralarini qo'llanib, biz endi biz ishlarni borga tegish. Ul kirash bizning bek kontaktni, чтобы yigitlarimiz bizning cheklanmasinlar. Ул мәсьәләләрдә бар бик кискен. Ул uyushtiruv ishlari bik qatlavli ol. Qaridan qarab turganda aytar betdagi oshag'an bilmay turgan bilan aning bik ko'p xizmat qilish. Mana Oydarga ming rahmat, o'zining komandasi bilan, o'zining partneri bilan olib bora. Endi kimlar tili, endi bugun birgalab yordam etira kerak. Fikrlar da kerak sizdan birinchidan, ideya bugun yordamda kerak. Özgüne soru bereyim mi? Halkamdich, mana Дұрысыңын еткенде Башқұрстан күрәшчеләре кызганам инде. Үзләре бөтенсеннән бер башка эстен кебек, ләкин Татарстан көрәшчеләре аларны бәрәдә сала. Күптән түгел генә беренче тапкыр шундый бик матур ярыш булды. Татарстан һәм Башкортстан финалда очраштылар. Кубок России, стенка на стенку. Вот. Менә әйтә алабызмы без Татарстан егетләре, татар егетләре башкорт егетләреннән шуннан да бер башка эстен дип. Endi bulay tege Kuş Respublika jigitlerine bunday perşatka atı bəgük dürsə tugildir. Lakin mine biz bilemiz soңғы yıllara Başkırstanda onun yetekçisi zor işler alıp bara Respublikada Başkırstanda alarda indi kreş saraylara tüsüle mekteplerge indi ne только Tatarşa kreş, bütün kreş türleri, spor türlerinde kreş türlerin üstürü boyunca İşinçiler boyunca alıp bara Minsan'dan Başkırstanda kreş alı dağında üser bizge alar kişiliğe konkurensiya sarlar deyip men indi soңғы yıllarda okutkeniyim. Balalar arasında alarına уже көріне өзгеріш, көзге көрініп өзгерелер алар. Ләкин зурлар арасында быйыл қызық не болды? Ситуация бүгін қызық көрініш болды. Біздің индегетлеріміз Висар клубта ордылар. Шоңа көре біздің жиылма команданың жерға бик ауыр болды. Біз инде қойған бірінші номерларны Рауль Гарифулович белән без фикерләшкән, әгәр дә егетләр инде арсалар, травмалсалар дип инде икенче номерларны кайбер өлчәләрдә безнең 3-нче, 4-нче номерларда булды. Ләкин алар да безнең Башкортстаннан килгән беренче номерлы егетләрне җиңеп чыктылар. Мин һәр вакыт сөйнәм, шатланам. Безнең һәрбер өлчә авырлыгында бер 5 берсен-берсе алмаштыра торган җегетебез бар. Бу зур кискенне һәрбер өлчә авырында элек без белсәк Раилне генә аның өлчәвендә бүген инде Раилгә каршы тора торган 4-5 егетебез бар аның өлчәү авырлыгында да. Бу сөйндерә, бу билгеле инде системалы хезмәтнең мин әйтәсем килә Марагыл чыккан җитәкчесенә, ул һәрбер район җитәкчесенә менә без кайсы районганың белән бармыйк төрле үз юнәлеше буенча, мин үз юнәлешем белән әгәр дә районнарга барабыз икән, без анда кызыксынабыз, кем алып бара көрәш секциясен, алар кайда чыгыналар, инде шартлар. Менә хәзер Рауль Гарифулович белән без чыгып китәргә киләсе атадан районнарга барып тикшереп бирергә исәп бар, ничек алар бу эшне алып бара, мәктәпләрдә ничек эш куелган. Ул системалы эшнең нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. Соңгы елларда безнең зур кискенлек һәрбер өлчә авырлыгында егетләр арасында
Мин инде ни өчен менә әйтәсездер, Атласави яри бүген тимәде инде миңа. Әйтә торган илектәгеләй көрәшәләр, илектәкә өчен, исем өчен генә дип бик күп җәрәхәт алуларда көрәшләр арасында. Инде бүген профессионал спортчы икәнсең, кайсы төрне генә алма, син инде элек атнага 3 тапкыр шөгыльләнергә кирәк иде. Ә хәзер көнгә 3 тапкыр шөгыльләнергә кирәк. Инде ул синең хобби гына түгел, эш билгеле кемдер инде үзенең эше бар, укыта, или тренерлык эше алып бара, или бүтән профессиядә эшендә башкара. Һәм буш вакытында килеп шу яраткан спорт төре белән көрәшә. Ләкин безнең беләбез бер когорта егетләр, алар только менә шөгыльләнеп ята спортзалда көрәшә. Мин әйтәсем килә, бу уже безнең көрәшебез кайсыдыр җегетләр өчен ул профессионал спорт төре. Инде эш кебек аларга, профессия кебек. Билгеле шуңа күрә инде мин күтәрәм инде ул мәсьәләне көрәшләргә инде түләү мәсьәләсендә Марат Шәйтә инде син хәле бит диндә әзрәк нәфсенә карарга кирәк, күп бирергә кирәк түгел, ләкин мин спорт төрләрен, бүтән спорт төрләре белән чагыштырсам, безнең татар көрәшендә күп премиялар түләнә дип әйтмәс идем. Билгеле ул бүтән көрәш төрләрендә дә юк. Аның өчен инде олимпиада җиңәргә кирәк, чемпионат мирларда җиңәргә кирәк. Әмма дә ләкин һәрбер көрәшчене без карыйбыз бит, алар кемдер абыйсы, әтисе, семьяны алып барырга кирәк, әле торам алсаң син беркемгә дә кирәк түгел. Бүген районда эш калам дип торган кеше юк. Менә бүген кисен нинди генә чемпион булмасын. Шуңа күрә аның мәсьәләләре күп. Әгәр дә дөньяви мәсьәләгә кирип китсәң, алар арасында һәрберсенең инде мәсьәләләре күп. Ләкин без инде мин монда күз алдым безнең инде ул көрәшне масштабный, аның кумирлары бар дип, кемдер килерләр, районның да үзенең ничә елга инде үзләренең кумирга әйләнгәндер, аның өчен көч бирә килерләр. Бүтән Муса өчендә һәрберсенең семьялары килер. Шуңа күрә мин әле бар бердән өметләнәм, Серик Аринасы тулыр дигән өмет белән торам. Тем более без аның инде рәттән утыртмыйбыз кешеләрне бер урындык аркылы, шуңа күрә Серикне тутырабыз дигән өметтә калам мин. Халил Хамитович, татар көрәшчеләренең көчлерәк булуын сез Башкортстан көрәшчеләренә караганда системалы эш белән дип аңлатасызмы? Артык прямо җавап бирәсе килмәгән инде, әзрәк чыгыр. Билгеле системалы эш ул безнең. Без инде алданрак башладык. Башкортстаннар әле менә хәзер генә башлады. Biz көрәшкән елларда бик кискин иде. Башкортстан белән Атласай белән Башкортстан белән Татарстан бик тигез иде. Хәзер без үстенрәк. Рәхмәт. Әйе. Biz киңрәк аудиторияга чыгарабыз дип, рус телендә дә җавап бирик инде. В прошлом году основная борьба, основное внимание было приковано к Нургалиеву, понятно, и Мусе Галямову. В этом году кто является хедлайнером, я так понимаю, как раз Айдар Шаймарданов и Ильшат Идиатов. И чем собираются еще удивлять организаторы, всегда оставалась какая-то интрига под конец, которую болельщики узнавали. Вот. И опять же просьба, если вы на самом деле являетесь хедлайнером, в конце опять сделать вот этот face-to-face, который привлек опять же внимание, привлек постороннюю аудиторию, других представителей других видов спорта. Вот как раз хотелось бы узнать об этом. Айдар сейчас меня добавит. Несколько слов. Действительно, интерес спортивно-музыкальной премии Манзара растет. С большим желанием приходят борцы. Мы отобрали по рейтингу самых сильнейших 20 борцов до 130 килограмм. Конечно, есть ряд борцов, которые свыше 130 килограмм, которые не могут участвовать. Очень высокие конкуренции. Показывал последний чемпионат Татарстана, России, чемпионат мира. Приезжают из других регионов борцы, из Удмуртии, из Башкортостана сильнейшие. Надеюсь, будет сильнее борьба. Сегодня невозможно ставить на кого-то, ни Раиль Нургалиева, ни Муса Галямову, ни Радика Саляхова, потому что мы не знаем на сегодняшний день о никакой форме. И есть между ними удобный соперник, неудобный соперник. Есть еще прошлогодний победитель у нас Ранис Гилязитдинов из Набережных Челнов. Поэтому будет очень интересная, зрелищная, динамичная борьба. То, что касается, мы, чтобы заинтересовать и было бы интерес, взяли и легкие веса, там до 75 килограмм будет 4 борца, 2 пары, они сильнейшие, равные соперники. Тоже это спонсорская борьба. Также будет сумо, так как в этом году у нас пройдет чемпионат России, чемпионат Европы по сумо. Есть желание некоторых борцов по куряш, что они хотят тоже перейти на борьбу сумо. Есть здесь тоже
некоторые сдвиги. Сегодняшний день избран президентом Федерации по борьбе куряш, наш курашист Фарид Шайхуддинов. Он уже проводил первый чемпионат Татарстана к концу года, и участвовали там более 100 борцов. Надеюсь, тоже любимый вид спорта для наших единоборцев также наравне куряш. Ожидается разыгрывание тоже призов различной бытовой техникой. Зрители не уйдут без сюрпризов, поэтому всех приглашаем, пользуясь случаем, посетить 16 января цирк в центре города, красивым, обновленным, новым цирке, и видеть самых сильнейших борцов, я бы назвал, мира по борьбе куряш. Айдар, может, добавить? Особо добавить нечего, Халил Хамитович, в принципе, все сказал, но... Хитлайнер скажи, я их слова не знаю. Хитлайнер... Я утром изучаю английский, что-то репетитор мне не сказал еще хитлайнер. Ну, я по поводу хедлайнера уж так громко бы не сказал, но раз за год я показал результаты, и это привлекло зрителей, ну, я думаю, это тоже хороший результат. Раз на меня ставят финансовые, спонсорские деньги, значит, дело все-таки может быть в рекламе, подаче себя, потому что борцы у нас скромные люди, они вот, мы просим, запишите там видео, приглашение, они стесняются, там, пускай сначала этот запишет. Вот я хочу взять на себя ответственность, пусть это будет для кого-то смешно, пусть это будет для кого-то интересно, для кого-то может быть примером. Я вот с этой точки зрения хочу выступить на премии Манзара и бороться одним из самых сильнейших борцов своего времени, и десятки лучших спортсменов состоит Ильшат Айратович Идиятов, чемпион России, многократный победитель республиканских турниров, выигрывал даже призовые места в Таджикистане по их виду спорта. Ну, я постараюсь. Моя цель и как бы одного из основателей опередить такие глобальные компании, не только цирк, чтобы мы собирали не только в цирке, а мы были на слуху и достигли такого результата, как великий Макдональдс, айфоны, вот все эти компании. И я постараюсь со своей командой, с идейными вдохновителями, чтобы мы достигли, и я смог за свои слова ответить за определенные, после определенного времени. Рахмет. Сұраулар бар ма? Шаға перевайда көрмегізін, айфондарын жеңе білсе, заявление қоты ясады. Айдар Рафатулы қоты ясады заявление. Но стремиться надо, Айдар, я с вами полностью согласен. Кішкене алып болмайтын, кішкене жегілер түгел. Шушы сіздің болашақ алышығызның турындайын сұрау Айдар білән Ильшатқа. Айдар, сен яшөсмер вақыттан соң олар арасында көрәшкәнең булмады дип әйтсәм дөрес буладыр инде. Зур ярышларда моңа кадәр, бүгенгә кадәр дип әйтгәндә Ильшат белән келәмдә очраштыгызмы? Кем өстенлек алды? Зур ярышлардамы, тренировкалардамы? Гомумән ниндер предысториясын сөйләп китсәгез. Мен еш чакта Татарстанда 2 тапкыр 97 елда һәм 2000 елда яшьләр арасында республикада җиңүче калдым. Аннан соң инде район сабан туйларында бик күп җиңүләр яуладым. Ләкин әгерҗе җирак булу аркасында без Казанга яки башка җиргә килеп җитә алмыйдык. 270 километр аны аппендикс дип җиртәләр. Ижау территориясына монда хәтле килеп җитү ул безгә хыял гына иде. Ул барбыр ниндер үзенә күрә нәтиҗәсен уйнагандыр, ләкин шуңа да карамастан көрәш белән мин туктап тормам, һәр вакытта да шөгыльләндем. Мин 17 яшьтә вакытта ук Муса Җәлилдә катнаштым, авыл хуҗалыгы призларында катнаштым. Ләкин андагы мясорубканы узу, ул әле генә мәктәпне бетергән студент, абитуриент яисә студент өчен анда мөмкин түгел. Син башта 10-лыкны узырга тиеш, анда хәзерге вакытта андый интернетта юк, спортзалдан чыкмыйдыр көрәшчеләр. Аларның сумкаларын ачып карасаң да, анда я борцовка, я көрәш киеме буладыр, әллә нәрсә булмыйдыр. Шуңа күрә ул составны узу
әгерҗедән килгән малай өчен ул мөмкин түгел. Ләкин минем зур хыялым бар, Рөстәм Хашимов белән көрәшеп карау. Ул вакытта ул 55-тә көрәшәдер. Ләкин шулай килеп чыкты, мин формага килеп кенә җитәм дигәндә, Рөстәм Хашимов көрәштән китеп барды. Аннан соң икенче зур хыялым иде, ул инде Илшат Идиятов белән көрәшү. Илшат Идиятов инде һәрвакытта да якты персонаж булды, скандальный персонаж булды. Шуңа күрә бөтен кеше хәтерли аның көрәш алымнарын. Шуңа күрә бүгенге көндә әгәр дә еллар узганнан соң да мин Ходай миңа биргән икән шундый мөмкинлек һәм бүгенге көндә мин 36 яшь, кемдер 36 яшьтә спорт карьерасын тәмамлый, ә мин үземне 36-га хис итмим. Шуңа күрә мин яхшы формада дип шутлыйм үземне. Шуңа күрә нәтиҗәләр быел күрсәтте. Мин әз ким әзерлек белән дә чемпионат республикаларны ота алам икән, димәк инде мин элек яхшы шөгыльләнмәгәнмен дигән сүз. Sen ничә яшь? Халил Хамитов, мен 37 яшь. Синең улгайганны көттең инде әзрәк. Мин Айдарга бер тәкъдим бар. Айдар Рәфәт улы, иншаллах еллар тыныч булып, киләсе елга менә монда журналистлар белән күрешкәч, кем манзара спорт премиясын яхшы яктырта, менә иш нене навайсин спецпресс белән менә монда бүләклек. Так, бу беренче тәкъдим, спецпресс белән. Аннан соң сездән бер тәкъдим бар. Тәкъдим көтәм. Киләсе елга давайте манзара турнирына, бәлкем сез табырсыз, кайсыдыр единоборство буенча кызыклы менә шоу ике парны бар бит, менә анда мин карап торам, берәү шылбырлар белән 140 кг нишәдән дә бик көчле не бар аның. Бәлкем аны паблик белән көрәштергәдер, көрәшә белсә. Менә шундыйрак бер-ике шәхесне табып, теге спорт дөньясында танылганрак, бәлкем бүтән боймы килсеннәр, менә кешегә кызыклы булса, кемгәдер шунысы кызыктыр, кемгәдер суммасы кызыклы, кемгәдер безнең көрәш кызыклы. Безнең инде бигрәк тә игътибар безнең көрәшкә, ләкин инде сөйләшергә зирәк, гәпләшергә сүз булсынга, бәлкем шундый шоу номерларда кертергә риза. Сездән тәкъдимнәр, яхшы тәкъдим өчен Айдар, ансына яңадан бер приз куя. Алла бирсә. Яхшы, Халил Хамитович, чыннан да бу бик дөрес фикер, бик яхшы фикер. Әгәр дә инде рөхсәт итсәгез, мен бүген үк бу сүзне тормышка ашырга исәп, әгәр дә Данияр Рафаэльевич сез шулай ук язып алырсыз, без бүгенге көндә әлбәттә инде беренче журналистлар бәйгесе дип әйтик инде игълан итәбез. Беренче урын алган кешегә безнең компания, Манзара компаниясе әзер 30 мең, икенче урынга 20 мең, өченче урынга 10 мең сум күләмендә акча тапшырырга һәм комиссия кемне куясыз? Персәл комиссияны бара кирәк бит. Килештерергә кирәк булачак. Үзләренең материалларын, тәкъдимнәрен Манзара КЗН.ру сайты аркылы танышып барачаклар. Положениесын без чыгарыбыз һәм һәрбер редакциягә тапшырабыз. Музыкаль программаны яхшы яктырта, шулай бит, шулай. Әлбәттә, әлбәттә. 60 мең шәп итәсез әле, Аллаһка шөкер, Халил Хамитовның теле белән. Әле үзгәрә утырсак, тагы бер мөмкинлек бар. Башка тәкъдимнәрне көтеп калабыз. Юк, пока банкротка чыгарганчы Манзара компаниясе китик. Һәм менә Айдар үзенең кем белән көрәшергә теләвен әйтте. Илшат, бәлки сез дә әйтеп китерсез. Кем белән көрәшергә хыялланган идегез? Бар идеме менә Айдар белән көрәшергә дигән. Ничек кабул иттегез гомумән бу тәкъдимне? Ну, Айдарга көрәшергә әле вакытта мин Айдарны белмим. Ул әле вакытта уже әйтмешли десяткада кирми. Минем яшь вакытта, ну, 20 килайым минем көрәшәс килдер Аны Габдрахманов белән. Менә Балташтан ул бик кичле көрәшче, бик мин аны мәч белән бер дип әйтәм. Аны ничек атсан да ул аякта калай. Ну, анара анладым мин аны ничек көрәшергә. Захватны алсам, беренче эшләсәм ул ләгә. Менә шуңа Манзарада да Айдардан захватны алсам, ул минеке Алла бирсә. Ярый, мин дип әйтмәделәр, тагын көрәшәсе булыр иде. Беренче тапкыр җиңде бит. Җиңгән метрга килгәндә, беренче тапкыр Илшат Идиятов җиңде. Батырлар бәйгесендә. Сораулар бармы? Һәм менә мин бер сорау калган иде. Сез әйттегез, Салават Фатхетдинов булачак дип әйме? Һәм берәү Шәрәм Гайретдинов була, тагын кемнәр була? Җырчылардан. Бәлки ул да кызыктыр. Мондый нәрсә бар, ул бит теге оештырасың да, җыр-җырладың да киттең түгел. Авторский рау дигән әйберләр бар, шуңа күрә безгә алар шулай ук договор составить акча билетлардан сырыйлар. Бу бит без коммерческий турнир дип теге артистлар өчен дә безгә түләргә, үзебезгә түләргә туры килә, аларның җырлаган җырлары өчен. Шуңа күрә без быел үзләре теләк белдергән кешеләрне чакырдык һәм безнең тип составыбыз бар. Ул
Салават Закиевич, ул инде безнең компанияның виртуаль һәм гамәлдәге культура эшен җитәкләп баручы кешеләребезнең берсе. Рамил Хәйретдинов инде әйтеп киттем, һәм аның иптәше Рамилә. Һәм шулай ук без быел сюрприз итеп калдырыйк. Әлбәттә, мощный шоу-программа әзерлибез, Алла бирсә. Быелгы манзара иң яхшы манзараларның берсе булыр дигән теләктә калабыз. 5 ел узды, без моңа күп көч куябыз. Шуңа күрә күбрәк җыр биюгә дә игътибар итәбез, төрле оригиналь жанрларга да тамашачылар белән эшләүгә бик күп игътибар биреләчәк. Данияр Рафаилович әле кичә менә бүләкләрен дә алып кайтты. Шуңа күрә безнең спортчыларыбыз белән автографлар, аларның кайчан да булса теге календарьларына, ниләренә кул куеп алынган, шундый дәрәҗәгә барыбер уены белән, ләкин барыбер чынга да килеп чыгарга мөмкин дип әйтергә кирәк. Рәхмәт, әйе. Biz менә Сөембикә журналында узган ел шундый бер материал әзерләдек, көрәшче хатын-кызлар турында. Безнең республикада көрәшергә ярата торган хатын-кызлар да күп икән. Алар Сабан туена көтеп торалар һәм бик яраталар, бик мавыгалар. Хатын-кызларны да көрәштерү турында уйламыйсызмы? Мин үзем шәхсән бу сорауга каршы. Хәлил Хәмитович аның бик матур җавабы бар. Хәлил Хәмитович әйтеп китсәгез, сез яхшырак булыр. Ул, конечно, безгә ирләргә синең келәмдә үзеңнең апаң или әниең булмаганда бик кызык карап утырга. Ләкин беребез дә үзебезнең апасын да, әнисен дә туганын чыгарып көрәштерәсе килми. Чөнки кызлар өчен безнең бүтән спорт төрләре бар, бик нәфис гимнастика бар, безнең фигурлы шоу бар, бүтән спорт төрләре. Инде син әгәр дә бик каты инде көрәштерүне яратасың икән, бар олимпия төрләрендә ирекле көрәш буенча хатын-кызлар арасында. Мин сторонник түгел хатын-кызларның көрәше өчен аларга барбыр. Безнең әни буласары бар, ул травматичный да, ул аның өчен профессиональ рәвештә шөгыльләнергә кирәк. Ул бик катлаулы мәсьәлә. Аның киемнәре дә нитергә тиеш. Ул дөрес әйбер түгел. Мин бер генә җирдә дә, бер генә Сабан туйда да теге бөтен кеше көлә, бик мин күргән бар видеороликлар, теге шау-шыгыр килә, алып баручылар да кызып китә. Без үзебезнең иң якын нәфис кешеләребездән көлке ясарга тиеш түгел. Мин аны бер кашында фикерләмим дә, хупламим дә, ул әйберне онытырга кирәк. Кемдер керткәндер аны, кызык ясыйлар соңгы елларда. Матур күренеш түгел. Сабан туйда әгәр дә инде бик теләп, әгәр дә инде хатын-кызларны поддержать итәм дип көрәштерәсең икән, аның киеме дөрес булырга тиеш, гыйлеме дөрес булырга тиеш, фикере ул дөрес әйбер түгел. Мин аны җаным тәмлем дә, күңелем белән дә якында китермим. Хатын-кыз тел белә дә җиңала, нигә аңа әле көрәшеп торган. Рәхмәт. Сораулар булмаса. Бармы сорауларыгыз калмады? Рәхмәт. Айдар, бәлки тамашачыларга әйтәсез, журналистларга әйтәсез, сүзләрегез калган булса. Айдар әйтте бит не сүзен? 30 мең, 20, 10 мең дип инде моннан да артык әйтеп булмый ник бер. Менә январь азагында бер әзрәк финанс ярдәм булаша бит Айдар. Сен кайчан бирә торган буласың алар? Ел ахырында ничек була? Менә минем исәп мондый хыял бар инде. Елда урында яктырта торган булармы? Или январь азагында ничек менә конкурсның бер шарты сорау булып калды мен. Әле положениесын төзергә кирәк, Хәлил Хәмитович. Менә кайчанга кадәр алар декабрь хәтле итеп оештырабыз. Без аны бәлки манзарада тапшыра торган итеп ясарбыз. Татарстан чемпионатыннан бирибез анда. Юк, Татарстан чемпионаты безгә кагылышлы мероприятие түгел. Анда аларныкын яктыртсыннар, федерациялар эшләсен. Манзарага кагылышлы икән, без Хәлил Хәмитович манзарада оештырыйк инде аны. Ярый. Миңа бит кайда көрәш бөтенесе тигез. Айдарларның аларзырак бүлешәләр. Менә мин ничә ел пресс-таба язмасын инде, камералар пусть не пишут пока. Просьба. Менә мин үзем көрәшеп йөрдем инде, әлхәмдүлилләh, мөмкинлек бирде Аллаһ Тәгалә миңа шундый. Мин барбер көрәш янында барбер безнең әзрәк дуслык юк. Адаса юшлай бит, барбер бүлешәләр, спорлашалар, тәгъвәләшәләр, инде ул кирәк тә кырыйдан карап торганда. Ләкин безнең барбер татар башын татар ашар дип, дус түгел алар. Менә мин шуны бер шей. Бөтенебез бер кадакка сорат яши. Татарстан чемпионаты мол, Россия чемпионаты, дөнья чемпионаты. Безнең барыбызда, күңелләребездә көрәшчеләрне таныту, көрәшне үстерү. Анда кем эшли, ничек эшли,
Біздің әзірек бар, инде әзірек шондай не бар? Бізде әзірек хүсітлік те бар біздің халықта. Кімді нәрседер ішесе, аны тігіле екші, бұлай ішлемей. Мен неше айтам, біздің ішке келгенде де кішілер, міне тігі дұрыс ішемей, бұлай ішемей. Әгер де ол дұрыс ішемей екен, сен янына басаның, алдына бас, қиға бас. Өздері бірін сәшемейлер. Әшсеген кішіне біздің инде тіге нетерге қалыпқа салып аны инде шейнерге біз болдырабыз инансы. Міне айдар тігіле іші, бұлай іші. Өзіңіз алып ішсәгіз, бүтен проект манзара olmasın, Татар Кремліне болсынында, бүтенше болсын, Аққалфақ, бүтенше болсын, аны түрліше ойлап табырға бұла проектларына. Инде әгерде кімдеңдер тілегі бар екен, ол қушыларға тиеш. Инде бейгілі, инде har kişinin bugünkü biz demokratiyimiz bitinde, har kişinin öz fikri var, fikrini aytırga tiyiş. Lakin onlar faydaga bara tiyiş. Men indi Total Kreasyonda ergeç көп білем, біздің гіл дауға шығып тұранда. Әлегіліктен бір-бірімізді яратмайбыз. Біз күрашты яратабыз, өздері яратмайбыз. Не шапшы айдыр ол? Нәрседен келе тұрғандыр, мене не шайлығында қаман. Мене қаман кетерден ойдырды айтабы, Татарстан чемпионаттырғанды кем менен дағаның федерация қорасында. Федерацияға айтсаң, андағы бір уәкіл айтайынды, ойдар бұйтан шәкші ол. Мене шылай барайынды тұласа бай. Тұрмыш. Бәлкім шоң мене қызықлыдадыр енді ол. Теге гіл ақ юлдан ғана барып тұрмайтырғандыр. Ләкин аның күрәшінің негізі, мен шоны яратам татар күрәшінің. Келемде алар теге бик кискен күрәшчілер, күндәшләр, келем яндылар бик якын дуслар. Біз бит аны барбыр, ол жігітлерге қараға тиеш. Теге қызығы шыңына түгіл, алар мен әне қатын қызлар кебек, кімдір абысы, әнесі, әтесі, бик бір шылам мен, чөнки барбыр жарақатлар да болып тұра. Спорт түрінде ғыммен, қойсы спорт түрін алсаң да, жоғары спорт дәрежеге келгеш, онда ярыштар уақытында травмалар бұла. Қызғаныш, кішіңе ешіре керек, тұрмыш алып бара керек, қатылауы мәселелер алар. Ләкин мен шаным, тамашашыларға келіп, оларға күш беріп тұрса, олар да қанағат болып қалар бізде деп. Міне белгілі, Сүйінбеке журналары қадыр еза башлағаш біздің күрәшіне. Қатын қыздарға күшкендеріндар, Сүйінбеке қатын қызларын көбірек еза. Олардың битәрі ерлері де бар, олардың да езара керек. Шай мı? Яра уңыштар сізге барығызға да инде. Менің фикірім шол, мына бүгін көплеп келгенсіз, біздің әлі дұрысыңын айткенде татар күрәшінде біздің көп бәйгелер бізде жоқ. Біздің инде мына Мұса Жәлел турниры биыл инде иншаллах бізден өткерге тұрабыз Минзәледе. Өткерге есеп бар. Ondan соң инде біздің Татарстан біріншілігі, Россия біріншілігі планлаштырыла. Әлі Билбау бойынша да біздің дүния біріншілігі биыл шулай Қозында планлаштырыла. Әмма ләкин сізне бик тағын тілеп қалам. Инде сізде юғалмағыз, язып яқтырып тұрсақ иде біргелеп. Дұрыстан да міне мен бик ғұрыланам, шатланам. Бик күшті күрәшчілер біздің. Теге қарап тұрышқа буйсынлары да бик мотор, теге қияфетлері де, ғилімлері де, фикірлері де, алар көбісі түрлі дәрежелі орындар ішлерінде де алдыңғаларына, аларға көбірек ясыға яқтыртсақ еді. Аларының қадайты тұрмышларында, барған жерлеріне барып, интервью алып, не үшін алар күрәшін сойлалар, кімдір біз яш жігетлерге, яш сүмірлерге етергеш болыр еді тұрмышында спорт түрін сойларға, алар біздің күрәшінің сойларлар еді. Ялқын біздің, ялқынны яза, нәжуна көбек, ялқында Шахри Қазанда бек мотор шаға біздің Чөнки аның турнирузда бергәләп без аны үткәрәбез. Шәһри Казан газетасында мен әйтеп киттем. Радиккада менә тәкүне күршкәч, без авылда инде газетларда бик күп килмәйбез. Ватаным Татарстан, вернее, дөресен Шәһри Казан түгел, гафу радик. Ватаным Татарстан газетасын көтеп аладыр як. Артында чемпион булу, инде минем үземнең фотография чыккач, әле бүген дә апай саклый аны. Сондыкта саклаган ничә ел инде һәрберебезнең фотография чыга. Ул инде авылда һәрбер кеше көтеп ала. Кемдер ул вакытта бит транспортта барга төрле шәһәрләрдә узадыр юл. Мөмкинлекте бөтен кеше күреп алалар чемпионнарны бик мәртәбәле Шәһри Казан белән үткәрә безгә радик. Почему бы нет? Рәхмәт Хәлкән. Чыкмады, менә бит ахырга таба. Рәмис бер генә әйтәм инде, бәлки керер берәр кая. Хәлкән белән Теләчедә очраштык бер турнирда. Шунда бүтін жетекшілер жиылған бит инде, район жетекшілері, Қазаннан кайтучылар да бар. Һәм Хәлихәмич тотты да бүтін жетекшілерне
Шәһри Казан газетасына яздырды. Башта үзем язылды бит әле. 50 подписка һәм үзе тагын 10 кешегә яздырды. Рәхмәтемне җиткерәсем килә Шәһри Казан исеменнән дә рәхмәт. Реклама. Рәхмәт. Юк, мине чакыргалыгыз. Не, пресс әгәр дә сезнең кайсыдыр язмаларга Атласович чакырмый, Атласович чакырсам, мин сразу илне яздырам. Тыңлыйлар? Тыңламасылар. Юк, дөрестән дә безнең газеталарыбызны мин беләм. Юк, бар burada газеталарга язылу, журналларга язылу буенча ул безнең тоже бурычыбыз. Сакларга тиеш, без сакламасак булмый. Менә шуңа бер-беребезгә ярдәмләшеп. Бәлкем безгә не радиогүләргә кирәк. Марадович белән сөйләшеп, Татарстан беренчелеге и Шәһри Казан газетасы президент, почему бы нет? Гүләргә кирәк. Кызыклы идея. Абин, Кызыклы идея. Может быть, Мишә, Татарстан чемпионаты мәңге булачак ул. Шунда бергәләп булса ул әйбәт булыр иде. Гүләргә кирәк. Марадович белән сөйләшәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, елларыбыз тыныч, имин булып, бер-беребезне югалтмыйча, матур итеп эшләргә, барыбызга насип булсын күрешергә. 16 көнне мин көтеп калам һәрберегезнең семьяларыгыз белән, дусларыгыз белән. Тем более, иң беренче репортаж, яхшы репортаж шуннан була. Сезнең күбрәк балаларны шул көнне җыя аласыз инде беренче урынга чыгар өчен. Күрешкәнгә кадәр. Рәхмәт барыгызга да. Барнымы? Давай, 2 буй булна.